Hürmetli televizor караучылар, Sabahlıqları televideniyasының яңа ел чыгарылышы җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итә. Саба районы Искемишән авылында яшәүче әниебез Әлфиягә бүген 85 яшь дип башлана котлау хатыбыз. Хөрмәтле Әлфия апам, зәңгәр экраннар каршына ныклабрак утырыгыз һәм инде якыннарыгыздан булган матур теләкләрне кабул итеп алыгыз. Ул тормышта күп авырлыклар күргән хатын-кызларның берсе. Сабый чакта ук әтисен югалту, 13 яшьтән бөтенләй дә ятим калу әниебезне нечкә күңелле, моңлы, ярдәмчел иткәндер кебек. Шуңа да аңа булган хөрмәт, ихтирам бик зур. Ул 19 яшеннән Искемишәнгә Әлмәт районы Габдрахман авылыннан килен булып төшкән. Әтиебез бу авылда солдат хезмәтен үтәгәндә озын кара толымлы, ягымлы, шибәр кыз Әлфиягә шундук гашыйк була. Җитез, эшчән, ярдәмчел киленне авыл кешеләре дә бик якын итәләр. Тормыш сынауларына бирешмичә иңне иңгә куеп, әтиебез белән 57 ел бергә гомер итәргә насыйп була аларга. Бер-бер артлы туган 2 малай, 4 кызны тәрбияләп, укытып, кеше итеп олы юлга чыгарып җибәрәләр. Бер кызлары Себердә яшәсә, калган 5 баласы Казан шәһәрендә гомер итәләр. Әниебез барлык уңайлыгы булган төп йортта үзе генә яшәсә дә, үзен һич кенә дә ялгыз хис итми. Бүтән балалары атна сайын кайтып, хәлен белеп тора. Аның бакчасында тәрәз төбендә шаулап үскән чәчәкләр һәркемдә соклану хисе тудыра. Ул үстергән кыяр, помидорларның тәмлелеге искитәрлек. Әни, җылы сүзең, төпле киңәшләрең, ярдәмең өчен мең рәхмәт сиңа. Син безнең яшәешебезнең, тормышыбызның ияме, бизәге. Олы юбилеең котлы булсын, сау-сәламәт булып, озак яшә. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни безгә кирәк. Котлы булсын әни туган көнең, матур булып атсын таңнарың, рәхәт яшә, игелеге кайтсын, син үстергән һәрбер баланың. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Гомерең матур узсын, әнкәй бәгърем, кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Кулларыңнан синең гөлләр тама, тырышлыгың бар да үзеңнән. И әнкәем, һәр чак бәхетле бул, нур сирпәсен синең күзеңнән. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Сине яратып, 6 балаң, кияү киленнәрең, 11 оныгың, 13 оныкчыгың исеменнән кызың Ландыш һәм кияүең Зөфәр диелде бу котлауда. Хөрмәтле Әлфия апа, чын күңелдән сезне 85 яшьлек зур юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Саулык, сәламәтлектә, бүген дә балаларыгыз янәшәсендә кирәкле һәм кадерле булып яшәүегезне теләп калабыз. Хәзер инде матур җырны да рәхәтләнеп тыңлагыз, матур теләкләрне кабул итеп алыгыз. Һәм сөйкемлесе җил йөзендә бергенәм. Сөйкле һәм сөйкемлесе җил йөзендә бергенәм. Моңсуланма картаям дип, син бит әле бер дигән. Моңсуланма картаям дип, син бит әле бер дигән. Мәлік күзгілерге санама йылларыңны. Қара мәлік күзгілерге санама йылларыңны. Үліп ақлық барысына барлама юлларыңны. Үліп ақлық барысына барлама юлларыңны. Сағындырсын һәр минуты
Yaşalgan günlerini Sağındırsın her minutu Yaşalgan günlerini Zıplanırlık her bir günü Üttülgen ömrünü Zıplanırlık her bir günü Üttülgen ömrünü Usta uzun yıllar Senin baylığın ağlar Eyde usta uzun yıllar Senin baylığın ağlar Sendey güzel kişilerge Bitkileşip duralar Sendey güzel kişilerge Bitkileşip duralar Menin bilen her vaqtaşa bugün bayram ansamblim. Mansulanma partayam deyip Sen bir deli berdigen Mansulanma partayam deyip Sen bir deli berdigen Mansulanma partayam deyip Sen bir deli berdigen Satış авылында яшәүче Шәйхуллина Флора Хәмит кызына 60 яшь дип башлана безнең чираттагы хатыбыз. Бер туганыбызны юбилее белән котлыйбыз. Безнең Флорабыз 30 ел балалар бакчасы мөдире булып эшләп, лаеклы ялга чыкты. Тормыш иптәше Габдулла белән 40 ел матур гомер юлы узалар. 2 ул тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә оныклар сөеп, тыныч кына балаларының тормышларына куанып яшиләр. Кадерле туганыбыз Флора. Без бер туганнар, безне җаннар гына түгел, көннәр тормыш бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, һаман шулай атлык бергә гомер түренә. Бер агачның җимешләре бит без, тамырлар да бергә үрелгән. Без бер-беребезгә кирәк, терәк булып, бергә милек гомер үреннән. Туганлыкны саклап яшик шулай, бер-беребезнең хәлен белешик, кайгы килсә бергә уртаклашыйк, шатлыкларны бергә бүлешик. Кадерле без Флора. Сине чын күңелдән гомер бәйрәмең, юбилеең белән котлыйбыз. Сәламәтлегең нык, гомерең озын, бәхетең чиксез күп булсын. Тормыш сынауларына бирешмичә, хәүф-хәтәрсез, бәрәкәтле мул тормышта күңел тынычлыгы белән гомер кичерергә Ходай насыйп итсен. Улларыгызның игелеген күреп, оныклар сөеп, гомер елларын тигезлектә пар канатлы булып яшәп үтегез. Кырыс җилләр исә бер кайчанда кайырмасын очар канатың. Борчу шатлыкларны уртак итеп, янәшәдән бәхет атласын. Сәламәт бул, күңел күгең һәр чак аяз булсын, булыт кунмасын. Бәхет белән җитәкләшеп бергә, үз син әйдә гомер юлларын. Кадерле туганыбыз. Тормыш иткәндә шатлыклары белән бергә авырлыклары да килә. Менә шул вакытта туганнар кирәк тә инде ул. Шәфкатьле, ярдәмчел, яхшы күңелле син. Киләчәктә дә тату булып, бер-беребезгә ярдәмләшеп, аралашып, матур итеп яшәргә язсын иде безгә. Туган барыбер туган булып кала инде ул. Гомер елларыңны тынычлыкта, пар канатлы булып, кадерле әни, яраткан дәвани булып яшәп үткәрергә язсын. Иң изге теләкләр белән апаларың Рәмзия белән Сония, сеңлең Дания диелде котлау хатында. Сатыш авылында яшәүче Шәйхуллина Флора Хәмит кызын чын күңелдән 60 яшьлек юбилей көне белән тәбрик итәбез. Хөрмәтле Флора ханым, бәйрәмегез мөбарәк булсын. Тормышларыгыз һәр вакыт чәчәк атсын, эшләрегездә уңышлар юлдаш булсын. Туганнарыгыз белән һәр вакыт гөрләшеп, бер-беребезгә ярдәмләшеп, матур итеп, һәм инде тирә-юньдәгеләргә дә бәхет теләшеп яшәүләр насыйп итсен Ходай сезгә.
шәшәк ата bir вакыт кына. Кышлар үтеп, язлар кайта bir вакыт кына. Күкрәп шәшәк аткан чаклар bir вакыт кына. Яшьлек вакыт, матур вакыт bir вакыт кына. Ярсу ташкын кебек чаклар bir вакыт кына. Bir вакыт кына. Балалар үстергән чаклар bir вакыт кына. Канатлар яңарткан чаклар bir вакыт кына. Күкрәкләрдән кошлар оча bir вакыт кына. Зур тормышлар кышкан чаклар bir вакыт кына. Алма кебек матур чаклар bir вакыт кына. Bir вакыт кына. Сөйлер шоклар bir вакыт кына. Имән кебек таза шоклар bir вакыт кына. Тимерләрне үзәр шоклар bir вакыт кына. Яңа йортлар ияр шоклар bir вакыт кына. Кешеләргә кирәк шоклар bir вакыт кына. Bir вакыт кына. Безнең булай күрешүләр bir вакыт кына. Кунакларга йөрешүләр bir вакыт кына. Гомер үтә бүген яши bir вакыт кына. Матур яши, белеп яши bir вакыт кына. Язмышларда язган вакыт bir вакыт кына. Bir вакыт кына. Гомер үтә бүген яши bir вакыт кына. Матур яши, белеп яши bir вакыт кына. Язмышларда язган вакыт bir вакыт кына. Bir вакыт кына. Bir вакыт кына. Bir вакыт кына. Исәнмесез, хөрмәтле радио һәм телевидение хезмәткәрләре. 6 гыйнвар көнне байлар сабасында гомер итүче безнең өчен иң кадерле булган әниебез, әбиебезнең олы юбилее 90 яшь тулган көне. Әниебез Мусина Нәкия Сабир кызы 1931 елның 6 гыйнварында Саба районы Сатыш авылында дөньяга килә. Сугыш башланганда әниебезгә ни бары 10 яшь була. Ул сугышның барлык авырлыкларын да күтәрә. 15 яшендә Тәкәнеш районына урман кисәргә җибәрелә. Анда күргән авырлыкларны күз яшьләрсез сөйли дә алмый. Тәкәнештән соң Иштуганга вагон төяргә алып китәләр. Аннан соң инде урман кисәләр. Измә юлына таш җәяләр. Кама елгасына сал агызырга да җибәрәләр. 1954 елда Мусин Миннемөхәммәд Юсуф улы белән никахлашып яши башлыйлар. Бер-бер артлы 4 балалары дөньяга аваз сала. Бүгенге көндә барысы да Саба районында яшиләр. Әтиебез Миннемөхәммәд белән бик матур итеп 35 ел гомер итәләр. Ләкин кызганычка каршы әтиебез 27 ел инде гүр иясе. Шушы авыр хезмәтләре өчен Саба районы башкарма комитетының мактау китабына да кертелә әбиебез. Хезмәтләре өчен бик күп мактау грамотлары, медальләр белән бүләкләнә. 43 ел эш стажы билгеле. 1975 елда лаеклы ялга чыкканча хуҗалыклардан сөт җыючы булып эшли. Әниебез, әбиебез, сине ихлас күңелдән зур юбилеяң 90 яшь тулган көнең белән котлыйбыз.
Дөньяның саф һавасын сулап, ризыкларын татып, гүзәллеген күреп, үз аякларың белән йөреп, балаларың, 11 оныгың, 13 оныкчыгың янәшәсендә бергә гомер кичерүен сине бик бәхетле итә. Ходай сиңа шул бәхетләреңә өстәп, исәнлек, саулык, тагын да озын гомер бирсен. Алдагы гомер юлларыңны күтәренке кәефтә, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үткәрергә язсын. Зәмхәрир суыклар җиткән, җылы кояш көлә күктән. Шушы чорга бизәк булып, синең туган көн җиткән. Хылкыңдагы төгәллек салкын кышның бүләге, шибәрлек һәм мөлаемлек ямьле язның теләге. Шул теләккә калганнарын өстәп, кушып газиз әнкәң изгелекләр кылыр өчен сиңа гомер бүләк иткән. Бүген әни синең туган көнең, уйлама син гомер үтә диеп. Алда әле алсу тыныч таңнар, шатлык тулы көннәр көтә бит. Акыллы сүз, алтын киңәш белән авыр чакта ярдәм итәсең. Туар таңга ак юл күрсәтүче, күңел күзе ул син икәнсең. Саулык белән озын гомер телик, тормыш тигез булсын һәр вакыт. Мең рәхмәтләр әйтеп, чын йөрәктән яшибез без сине яратып. Сакла Аллаһ әниемне, ул бит безгә бик кирәк. Җир йөзендә безнең өчен ул иң кадерле терәк. Сакла Аллаһ әниемне, ул минем бердән берем. Гөнаһларын кичерә күр, озынайтчы гомерен. Сакла Аллаһ әниемне, уйла әле безне дә. Әнисез яшәү бик авыр, моңсу булыр нигездә. Сакла Аллаһ әниемне, авырмасын, терелсен, гомер юллары әнинең нык кыллардан үрелсен. Ана күңеле кебек җылы, нурлы, күк йөзендә кояш, йолдыз юк. Ана сөюе кебек чиксез тирән, җир йөзендә һичбер диңгез юк. Безнең өчен һәр чак кирәк кеше, үрнәк бит син безгә һәр эштә. Шын йөрәктән теләк теләгәндә, амин диеп торсын фәрештә. Иң изге теләкләр белән барлык балаларың, кияү киленнәрең, оныкларың, оныкчыкларың исеменнән Сатышта яшәүче улың Илһам киленең Гөлия диелде бу матур тәбрикләүдә. Байлар сабасында яшәүче һәм үзенең иң күркәм матур юбилеен билгеләүче Мусина Нәкия Сабир кызын без дә чын күңелдән котлыйбыз. Хөрмәтле Нәкия апа, иң мөһиме сау-сәламәт булыгыз. Һәм инде балаларыгыз, оныкларыгыз, оныкчыкларыгыз янәшәсендә аларның рәхәтләрен күреп, игелекләрен күреп әле сезгә бик озын гомер юлы үтәргә насыйп булсын. Сез якыннарыгызга зур терәк һәм шушы бәхеттән аларны да, сезне дә Ходай аермасын. Бәхетле булыгыз. Туган көнегез белән сезне. Кояш кебек нурлы әниемә, багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсин. Сау-сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау-сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны.
Yaktı nurlar bulsun Hem sönmesin ümit şatkısı Rahmet sina bası ışın eni Yıldızlarının sin in yaktısı Rahmet sina bası ışın eni Yıldızlarının sin in yaktısı Eni kaderlim sin benim Bule gitem sina jırımda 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 Bule gitem sina jırımda Hürmetli televizor караучылар, Sabahlık Günleri televideniyasының жырлы бүләк тапшыруына килеп ирешкән котлау хатлары шушы урында тәмам. Без барлык туган көн ияләрен бәйрәмнәре белән ихластан тәбрик итәбез. Иң мөһиме, Аллаһы Тәгалә сезгә саулык, сәламәтлек бирсен һәм гомерне озын итеп сөеп бирсен дигән теләкләребезне дә җиткерәбез. Һәм алдагы көннәрдә дә якыннарыгызны тәбрикләп язган котлау хатларыгызны көтеп калабыз. Сезнең бәйрәмне бергә матур итеп үткәрик. Бүгенгә инде Sabahlık Günleri televideniyасының чыгарылышы ахырына якынлашты. Без сезнең белән саубуллашабыз, инде яңа ел бәйрәмнәре күңелле үтсен дигән теләктә калабыз. Бәйрәм белән сезне.